Быйыл театрыбызда фойеда Кәрим Тинчуриннің бюстын ашу була. Әлі Кәрим Тинчуриннің бір генә жерде дә бюсты булганы юк. Быйыл август айында безнең элек-электән халык теленә кирип калган иде. Татарстан һәм Кәрим Тинчурин урамы кисешкән җирдәге паркка официально Кәрим Тинчурин исеме бирелде. Тинчурин халык дошманы буларак саналган йөргән вакытларда да кандыр буе җырын җырлаудан туктамаганнар. Авторын әйтмәгәннәр. Салих Сәйдәшевне атаганнар музыка авторы буларак.